Менә 30 ел дәверендә безнең илебездә сезнең мөселманнар өчен, татар халкы өчен керткән өлешегез бик зур. Без аны бүген тойдык. Менә бөтен делегатлар үз тавышларын сезгә тапшырдылар һәм зур өметләр белән көтәләр, бу эш дәвам итәчәк. Икенчедән, менә бу чит илдән килгән кунакларыбыз ул күрсәтә нинди абруйлы, нинди зур эш алып барганыгызны. Ул менә бик матур үтеп бара һәм сезгә шушындый зур илнең авыр вакытында шундый зур форумнар үткәрү өчен рәхмәт сүзләре. Һәм киләчәктә дә бергәләп шушы Россия ислам дөньясы белән дә безнең Россия өлкәләрендә, регионнарда шушы эшне бергәләп башкарырга насыйп булсын. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Мин мөхтәрәм рәис Рөстәм Нургалиевич, сезгә тирән ихтирамым һәм рәхмәтемне белдерәсем килә. Бары тик Татарстан Республикасының җитәкчесе, рәисе буларак кына түгел, сез Россия Ислам дөньясы оешмасының стратегик күзаллау группасы җитәкчесе дә буларак, бу вазифаны сезгә безнең дәүләтебезнең лидеры президент Путин үзе кушты һәм сез аны бик тиешле югары дәрәҗәдә алып киләсез. Һәм бу вазифаларда сезнең безнең корылтайда һәм халыкара мөселманнар форумында катнашуыгыз ул тагы да дәрәҗә, мәртәбә өсти. Сез әйткәнчә, илебездә барган бик зур үзгәрешләр һәм зур вакыйгалар һәм илебезнең бердәмлеген яңа неонацизм идеологиясе куркыныч янаган вакытта бара торган хезмәтләр, эшләребез бүгенге көндә безнең берлегебезне сорый. Ул Россия халкының берлеген генә түгел, ә Россия президентының сәясәтен аңлаган дөньядагы тынычлык көчләренең дә берлеген сорый. Һәм менә без сезнең белән бергә бүген 40 илдән килгән, алар арасында бит бары тик мөселман илләреннән генә түгел, хәтта Ватиканнан килгән, башка Европа илләреннән дә килгән спикерларның катнашуы бу күрсәтә безнең Россиянең һәм президентыбызның сәясәтен алар да куәтләгәнне. Шуның өчен Аллага шөкер, Россия мусульманнары бүгенге көндә бик сәясәтне дә, иҗтимагый хәлләрне дә һәм э, мәгърифәтле хәлләрне дә яхшы аңлый, үзенең нинди бурычлары торганны, каршысында нинди вазифалар торганны да аңлый. Без һичшиксез дәүләт белән берлектә, халкыбыз белән берлектә, милләтебез белән берлектә киләчәктә дә файдалы хезмәт итәргә үзебезнең көчебезне куячакбыз. Зур рәхмәтләр. Амин, шулай булсын.